Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен без хөрмәтле милләттәшебез Агрусева Лилия Равил кызына багышлыйбыз. Бүген ул үзенең 50 яшьлек матур юбилеен каршылый. Шушы гомер тантанасы белән ихластан аны әтисе Равил абый, тормыш иптәше Дамир, кызы Динара, кияве Рамил һәм оныгы Эмиль котлап, йөрәк түрләреннән чыккан җылы теләкләрен җиткерәләр. Безнең газиз кешебез 50 ел элек Иске Пулатка районы Масеевка авылында дөньяга аваз салган. Гомер барышында газиз әтиебезне, яраткан тормыш иптәшен очратып матур гаилә коралар һәм Саратов өлкәсенең Балаково шәһәрендә гомер кичерәләр. Сөекле хатыным, ихластан сине алтын юбилеең белән котлыйм. Яратам дигән сүземә, хөрмәтлим дигән сүзне өстәп, кочакка урап алам. Теләгем сиңа тигез гомер белән икәү 100 яшькәчә барып җитәргә. И хатыным, бик күпләрне түздең дә, түзәсең дә. Яратамын сине көчле, син моны беләсең дә. Белсәң дә ул артык булмас, сөюемне сөйләргә. Гафу ит, рәнҗеткән булсам, яратканым диергә. Әни, бары 3 хәрефтән торган сүз, ләкин аның кыйммәте шул кадәр олы, аның дәрәҗәсе биек. Яраткан, кадерле кешем минем. Әнием, кабат синең матур туган көнең җитте. Бу бәйрәмең уңаеннан сиңа ихластан хатын-кыз бәхете телисем килә. Бала оныкларыңның рәхәтен, рәхмәтен тоеп, безнең арабызда озын-озак яшә. Синдәй ягымлы әниләр бик сирәк очрый торганнардыр. Син балам дип җан атып, оныкларым дип гомереңне багышлап яшисең. Барысы өчен олы рәхмәт, газизым. Әниләргә бәйрәм уңаеннан теләкләр табуы бик авыр. Ни генә теләсәк тә бары бер тоела һаман бик аз булыр. Гомерең синең якты кояш сыман, бик җылы һәм озын булсачы. Бирелгән һәр көне Худайдан бәхеткә, шатлыкка тулсачы. Бер генә минутка утырып, ял итеп ал әле, кадерлем. Яратам сине нык сөю, олы хөрмәт белән сөеклем. Әбекәй дип назлый оныклар, тик ашыкма әби булырга. 100 яшьтән дә артык газизым бу матур дөньяда торырга. Син әле бик яшь һәм шибәр, сыкланып күзләрем тимәссен. Бер кайчан синең яныңа бәла, хәсрәтләр килмәссен. Кадерле Лилия Равиловна, тормыш иптәшегез, бала оныкларыгыз һәм барча туганнарыгызның теләкләрен матур җыр дәвам итә. Рәхәтләнеп тыңлагыз, матур юбилеегыз котлы булсын.